Хәерле кич, мөхтәрәм телевизор караучылар, эфирда шоу-біз тапшыруы һәм без башлыйбыз. Берничә мизгелдән ел вакыйгасы Татар җыры фестивале башланып китәчәк. Халык бу минутларда инде җыела, ә без ул арада гримеркага кереп артистларның ничек әзерләнгәннәрен, ничек бизәнгәннәрен һәм ничек сәхнәгә чыгарга әзерләнгәннәрен караячакбыз. Киттек! Бу минутларда татар җыры фестивале башланып китте. Сәхнәдә Айдар Галимов үзенең беренче җырын башкара, халык инде залда урыннарны ала. Ә иң мөһиме төп тамашачы Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов инде залда утыра. Карлар яуган шушы бер көндә. Хыяллар бүләк ит син миңа. Карлар яуган шушы бер көндә. Безнең инеш буенда сайрый гармун сыздырып, Өеңдә йокласаң да уятырбыз сызгырып. Безнең күрше авылда гармун өзгән чагында, Уйнап көлеп шаулап биек шулай булсын тагын да. Без, без, без идек, без 12 кыз идек, Сине егетләр янында без шаян йолдыз идек. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, Ут кебек егетләргә чибәр кызлар бар иде. Эх, дәрт бар иде, киң урамнар тар иде, Ут кебек егетләргә чибәр кызлар бар иде. Хөрмәтле дуслар, ир-ат җырчылар арасында Яшьләр проекты номинациясендә җиңүчебез безнең Рамил Закиров. Рамил, инде сине тамашачылар белә, син интернетта артист тормышы дигән махсус видеоблог та алып барасың. Инде син Америкада да яшәп караган кеше. Америкадан караганда, менә син күз алдыңа китергән идеңме, кайчандыр шушылай татар җыры сәхнәсенә эләгермен дип? Юк, дөресен генә әйткәндә, бик дулкынланам бит. Менә шушы Алтын Барс минем өчен бу иң зур хыялларымның берсе иде. Һәм менә ниһаять мин Алтын Барсны менә шушы бер сынны кулымда тотып торам һәм чыннан да теге шатлыгыма чик юк. Үзем сине күрдем, җаным, җанашым бул күңелем назлы. Ят ярларга сиздермичә утта янам бер ялгызым. Әйтерсең лә төнгә күмелгән, синсез үткәргән ул гомерләр. Өметемдә син, күңелемдә син, җырларымда син. Җаным, син югалма, мин тартылам сиңа. Яратып күреп туялмам, иркәләп гел армам, мин тартылам сиңа. Яратып күреп туялмам, күреп туялмам. Хатын-кызлар арасында Яшьләр проекты номинациясендә җиңүче Гөлназ Батталова. Гөлназның әле бу беренче Алтын Барсы. Гөлназ, сине бу уңайдан чын күңелдән котлыйбыз. Син менә Җаным дигән җырны башкардың. Кемгә багышладың әлеге Җаным дигән җырны? Җаным, мин бу җырны мин багышладым бөтен сөйгән ярларга. Йөрәгемнән кайнар хисләр ургылып ага, ага. Синең өчен генә яшим шушы якты дөньяда. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килче кил тотып кара. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне килче кил тотып кара. Иң яхшы видеоклип номинациясендә җиңүче Илназ Бах. Илназ, син менә монда әле бүген үзең хәтта биедең биючеләргә кушылып, ничегрәк булды менә сәхнәгә чыгып шулай бию? Бик дәртле җыр иде. Дөресен әйткәндә, дөрестән дә җыры бик дәртле. Әлеге шушы җырны язган авторларга бик зур рәхмәтемне җиткерәсем килә һәм аеруча әлбәттә инде шушы фестивальне оештыручыларга. Һәм молодцы менә Казан бию ансамбле җегетләре, кызлары белән бер рәттән шулай иттереп әлеге дәртле биюне халыкка ничектер җиткердек, барып җиттек кебек шикелле, чөнки алкышлардан сизелде. Молодцы, рәхмәт. Киләсең дә сагындым дип аласың кочып кына. Ә мин шушы шатлыгымнан йөримен очып кына. Кара әле, кара миңа, яратып кына кара. Сизәсеңме яхшы видеоклип номинациясендә хатын-кыз җырчылар арасында җиңүче Сөмбел Билалова. Сөмбел безнең Мәскәүдән күчеп кайткан җырчыбыз. Беренче тапкыр Алтын Барска ия була. Сөмбел, менә бу клипны төшергәндә син әйткән булгансың икән, минем бу клипта бары тик матур буласым килә дип. Син уйлаган идеңме шушындый менә номинациядә җиңерсең дип? Чынлап кына әйткәндә, төшерә башлаганда әле уйламаган идем һәм бу минем өчен бик шатлыклы хәбәр булды. Һәм инде әлбәттә менә төшерүчеләр дә бик шатландылар. Аларга бик зур рәхмәт. Чыннан да шундый матур, минемчә, күңелле клип булып чыкты. Беренче чиратта менә нәрсә салырга һәм нәрсә кертергә кирәк иң яхшы клип булсын өчен синеңчә? Иң беренче клипны караганда кешедә ниндидер менә халыкта, тамашачыда ниндидер хисләр уянырга тиештер. Бәлки ул менә сокланып карарга тиештер артистка, мәсәлән. Бәлки анда бик каты берәр теге сюжеты булса инде, әлбәттә, ничектер теге сюжетын карарга. Минем бу клипта сюжет булмаса да, ләкин барыбер минемчә матур ракурслар, мин матур. Һәм инде төрле-төрле шундый без локацияләр табырга тырыштык, кызыклы локацияләр табырга тырыштык. Шуны шулай югары бәяләгәннәрдер дип уйлыйм инде мин. Анысын белеп кенә, матур иттереп кенә, ничек шулай килештереп сөйлисең көлеп кенә, ничек шулай килештереп сөйлисең көлеп кенә. Күгәрчен гөлкәем, гөлкәем, бәлкәем, сине уйлап көне төнен өзелә үзәккәем. Күгәрчен гөлкәем, гөлкәем, бәлкәем, сине уйлап көне төнен өзелә үзәккәем. Хөрмәтле дуслар, елның иң яхшы дуэт номинациясендә безнең җиңүчеләребез Алсу һәм Азат Фазлыевлар. Котлыйбыз сезне чын күңелдән. Рәхмәт. Менә инде сез 9 ел бергә торасыз, ике малай үстерәсез. Бу сезнең беренче алтын барс, менә шушылай гаиләнең, бөтен гаиләнең уртак җиңүче дип әйтсәк тә була, әйеме? Ничегрәк, нинди хисләр, ниндирәк эмоцияләр сезнең бүген? Хисләргә килгәндә, ул хисләрне әйтеп бетереп тә булмый, чөнки беренче ул Алтын Барс, беренче татар җырыбыз катнашу, безнең катнашуда һәм инде Бик шатбыз. Бик шат. Бик дулкынландык, бик көттек. Бу чынлап торып безнең гаиләнең уңышы, Азат белән минем генә түгел, улларыбызның да уңышы. Алар безне тыңламаса, алар безне сүзләргә колак салмаса, безгә эшләргә мөмкинлек бирмәсә, булмас иде. Сине кайларда сөйгән ярым икән уйларыңда. Мин исеңә төшәм микән, башкалармы яныңда? Кара әле күзләремә, анда син чагыласың, йөрәгеңдә башкаларга урыннар табылмасын. Кара әле күзләремә, анда син чагыласың, йөрәгеңдә башкаларга урыннар табылмасын. Хатын-кыз җырчылар арасында иң яхшы лирик җырчы номинациясендә җиңүчебез Лилия Хәйруллина. Лилия, менә синең җырың Кара әле күзләремә дип исемләнә һәм кемгә атап, кемнең күзләренә карап җырладың син Пирамида залында бу җырны? Бу җырны минем әтием Рөстәм Хәйруллин иҗат итте. Зөләйха Минһаҗева сүзләренә. Һәм инде бу җыр инде күптәнге җыр. Һәм менә вакыты килеп җиткән, димәк, хәзер генә ул менә кешеләрнең, тамашачының күңеленә хуш килде. Һәм инде аны бу җырны тамашачылар яратып алдылар. Һәм менә ул үз бүләген алды. Һәм мин әтиемә бик рәхмәтлемен, шушындый матур җыр бүләк иткән өчен миңа. Инде Кара әле күзләремә дип тамашачыга җырлыйм. Чын күңелемнән башкардым шушы җырны. Мин аны бик яратам, чөнки ул бик хисле һәм менә мин аны бөтен бөтен җаным белән башкардым бүген. Барыр юлым борма борма минем, таулар менеп, таулар төшәсен, Кар урманнар үтеп, диңгезләрне кичеп, тозлы сулар күпме эчәсен. Җирдә микән, әллә күктә микән, миңа дигән бәхет ачкычы. Күктә булса, менеп алыр идем, булса, әгәр булса баскычы. Хөрмәтле дуслар, безнең чираттагы әңгәмәдәшебез Рәзил абый Вәлиев. Рәзил абый, менә шушындый татар моң, татар моңы конкурслары, татар җыры конкурслары шактый күп. Соңгы вакытта инде без ишетәбез, төрле тәнкыйть сүзләре дә яңгырый. Менә сез бүген монда тамашачы карап утырасыз, номинацияләрдә бүләкләрен тапшырдыгыз. Ничегрәк бәялисез менә татар җырының бүгенге көндә дәрәҗәсен һәм аның катнашучыларын? Менә бүгенге концертта инде әйтеп тә үттеләр, бездә ничә мең җырчы бар икәнен, ул хакта без күп сөйләшәбез инде, халык та сөйли. Э, бик күп фестивальләр, конкурслар дип булсын. Татар халкы ул бик зур халык, бик бөек халык. Һәм аның җырлары да, җырчылары да, фестивальләр дә күп булырга тиеш. Җырлаган халык беркайчан да үлми ул. Менә Илһам Шакировның әйткән сүзе бар бит. Татар халкын инде совет чорында, мәктәпләребез беткән вакытта, э, бик кысылып яшәгән вакытта нәрсә коткарып калды? Ислам дине һәм татар җыры дип әйтте. Чыннан әгәр татар җыры татарны саклап калган икән, без инде бүген татар җырын саклап калырга тиеш. Һәм аны саклап калырга гына тиеш түгел, үстерергә тиеш. Бу хакта инде безнең президентыбыз бик тә үтемле итеп әйтте. Э, билгеле, менә бүгенге э, концертны карап утырам, көннән-көн, елдан-ел камилләшә. Менә бу фестивальгә бик тә аерым э, рәхмәтем бар, чөнки 17 ел рәттән үткәрәсез. Һәм керергә мөмкин дә түгел әйбер. Шул хәтле халык чират тора монда керергә. Халыкны алдап булмый беркайчан да. Кемнедер алдарга мөмкин, әмма ләкин халыкны, тулаем бер халыкны алдап булмый. Әгәр дә бу конкурслар кирәк булмаса, әгәр дә татар җыры халыкның күңеленә барып җитмәсә, монда халык килмәс иде һәм 4-5 сәгать буе кул чабып утырмас иде. Матурларга кызыкмагыз, таяныгыз акылларга. Алданмагыз, алмаштырып көмешләрне алтыннарга. Көмешләрне алтыннарга. Аларга карап алданып, кызылга карап янып, Үткәрәм гомерләремне кыен хәлләргә калып. Сарыга карап саргаеп, яшәргә калмыйм тиздән. Җаныңа кыен булмасларга күңелең төшмәсен икән. Хит-парадлар лидеры номинациясендә җиңүче җырчыбыз Иркә. Иркә, котлыйбыз сине чын күңелдән. Менә Рәхмәт бик зур. Синең инде күптән ишеткәнебез бар, хит-парадларга эләгеп, э, менә шундый җиңү э, теләге күптән булган икән дип, э, һәм ниһаять чынга ашты менә бу синең хыялың. Һәм бүген син ниндирәк хисләр кичерәсең? Мин искиткеч дулкынлану һәм шатлыклы хисләр кичерәм. Бу фестивальгә инде мин ел саен әйткәнемчә, мең тапкыр әйтергә дә могу дип әйтсәм дә була. Май айларыннан, җәй айларыннан әзерләнә башлыйм. Эләгәме, юкмы? Мин моңа бик э, теге җитди карыйм бу фестивальгә. Минем өчен бүген дөрестән дә елның э, йомгаклау көне. Э, миңа шундый зур дәрәҗәле, шундый дәрәҗәле кешеләр миңа алтын барысын тапшыруда һәм миңа шундый матур шигырьләр язуда минем өчен икеләтә бәйрәм бүген. Сүзсез мин бик зур рәхмәт. Бик әйбәт. Гомер буе мин нигәдер матурлыкка кызыктым. Гашыйк булдым гүзәллеккә, мин ахрысы бозыкмын. Бүген иркә җырын тыңлап, ут булдым да боз булдым. Гашыйк булдым гүзәл җырга, бүген тагын бозылдым. Рәзил Исламович, бик зур рәхмәт сезгә. Бу синең инде җиденче алтын барасың, әйеме, ялгышмасам? Син ялгышасың, сигезенче. Ә, сигезенче, сигезенче алтын барасың һәм э, Син санап бармадың, что ли? Унга тутырырга исәп. Унга, унбергә, егермегә ничек булса тутырырга исәп, әлбәттә. Унга гына нәрсә син мине ике елдан соң списоктан сызып атмакчы буласыңмыни? Сагына чагымда хатларыңны алам, Кабат-кабат укып юанам. Айрылу сагышын бераз басып торсын, Җан җылысы бөрки хатыңнан. Йөрәктән йөрәккә күперләр төзелә, Онытыла ерак аралар. Кавышу сәгатен якынайтып үселә, Офыкларга очар хатлар. Йөрәктән йөрәккә күперләр төзелә, Онытыла ерак аралар. Кавышу сәгатен якынайтып үселә, Офыкларга очар хатлар. Иң зәвыклы хатын-кызлар арасында җиңүчебез Азалия Зиннәт. Азалия, котлыйбыз сине шушындый э, номинациядә, шушындый җиңү белән. Бу инде синең өченче алтын барсың. Э, ничегрәк менә бүген нинди хисләр белән килдең, нинди эмоцияләр белән килдең әлеге чарага? Минем өчен бу шундый зур вакыйга. Һәм мин бик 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 шатмын. Ваше издание всегда освещает культурные мероприятия, которые у нас проходят в республике, да, и много-много конкурсов разных проходит. По-вашему, чем именно отличается Татар җыры, какие есть особенности, как думаете? Ну, Татар җыры – это главное, наверное, культурное событие для татарского народа. Все очень ждут всегда это мероприятие, потому что выступают самые яркие артисты, самые талантливые. Это всегда большой праздник, и потом в преддверии Нового года замечательное настроение. Приятно нам быть партнером этого мероприятия всегда. Недавно президент сделал такое замечание, что татарской эстраде надо расти, надо двигаться в другом каком-то направлении. Вы сами как ощущаете, как видите, вот Татар җыры именно в том направлении двигается? Безусловно, конечно же, Татар җыры всячески способствуют и профессиональному росту артистов, дальнейшему развитию татарской эстрады. Всегда нужно стремиться к совершенству. И такие мероприятия всегда способствуют этому. Ак алмагач язларында чәчәк ата бит бакчамда. Киләм аның яннарына, йөрәгемне бит ачарга. Ак алмагач, ак калачтай чәчәкләре бик хуш исле. Язгы җилләрдә пышылдап, бәхетле булып бит төсле. Ак алмагач, ак калачтай чәчәкләре бик хуш исле. Язгы җилләрдә пышылдап, бәхетле булып бит төсле. Хатын-кыз иң яхшы автор башкаручылар арасында җиңүче Эльмира Нагыймова. Котлыйбыз сине, Эльмира, әлеге бүләгең белән. Бик зур рәхмәт. Ниндирәк хисләр белән чыктың инде, бу синең икенче алтын барсың? Бу минем өченче алтын барсым. Өченче. Өченче, әйе. Мин бик шушы номинацияне шушы өченче тапкыр көттем. Менә өченче тапкыр инде менә минем хыялым чынга ашты. Тормыш итү җиңел түгел, тормыш куласа, нишләр идем яннарымда дуслар булмаса. Көннәремдә нурлы кояш, төнемдә ае, җилдә җилкән, көчле җилкән, син ул дускаем. Дуслар була бу тормышта санаулы гына, иң бәхетле кеше генә дуслардан гына. Чын дуслыкка кырау сукмый, үзгәрми төсе. Дус булу, көчле булу, нәкъ безнең төсле. Ир-атларның дуслыгы турында бик матур җыр башкарып киттең, залны шул хәтле дулкынландырып дип әйтик инде. Әйе, менә чыннан да менә ничегрәк менә әлеге җырларны тудыру, әлеге җырларны язу, шушындый мәгънәле җырлар дип әйтик. Чөнки әзрәк безнең хатын-кызлар басып ала башлады. Безнең җилкәгә менеп утыра башладылар. Бүгенге заманда хәзер яшьләрдән чын ир-атлар әзәя башлады. Хатын-кыз сүзен тыңлыйлар, хатын-кыз руль итә башлады. Шул турыда да бара. Аннан чын дуслык бүгенге заманда бетә башлады. Бер-береңә ышаныч бетте. Күп кенә бит инде хәлләр теге акча туры, акча проблемасы булса, дуслар кида итә башладылар, бер-берсен ничек дип әйтим? Ялганлау, алдау. Ялганлау, алдау заманы китте. Шуңа күрә бу чын дуслык арасында нинди генә авыр проблемалар булмасын, ир-ат дуслыгы һәрвакытта да нык булып калырга тиеш. Чөнки без шуңа күрә ир-атлар. Хәзер бөтен калган елларга әйтергә кирәк, ничектер тизрәк, динамичныйрак бара дип әйтергә кирәк. Шунысы калган инде яшьләр җырлый, яңа яшьләрне ишетәбез, җырлаганнарын беләбез. Бик күп хезмәт ителгән. Монда инде оештыручыларга бик зур рәхмәт. Күңелле ял иттереп буламы соң? Күңелле ял иттереп була. Бик тиз бара, бик әйбәт бара, бик матур бара. Менә татар җырының инде беренче яртысы тәмам. Сезнең өчен ничегрәк, ниндирәк хисләр кичерәсез? Ошыймы сезгә? Ничек? Әйе, бик ошый. Моңа кадәр мин татар җырын телевизордан гына карый идем. Ә быел миңа үземә монда утырып карарга насыйп булды. Һәм мин бик канәгать. Миңа бик ошый. Җырчылар, бизәлеш, декорация, җырлар, болар барысы да бик югары. Үзебез килдек Ульян областеннан. Ульяновскида торабыз, татар җырына килдек. Без потому что татар җырын яратабыз, тыңлыйбыз, телевизордан да карыйбыз, радиодан да тыңлыйбыз. Бүген, бүген яңа күз белән карап утырам. Менә былтыргы татар җырына, татар җыры белән чагыштырып дип әйтим. Киемнәр буенча да карап утырабыз. Без хатын-кызларга кызык бит, әйме. Кызыклы, әйбәт, матур чыгышлар бар. Графика буенча да әйбәт. Яратам мин сине, җаным, Бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда, Син гел иркәм. Яратам мин сине, җаным, Бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда, Син гел иркәм. iTunes һәм Google Play интернет кибетләрендә иң күп сатып алынган җыр номинациясендә җиңүче безнең дуэт. Э, җегетләр, котлыйбыз сезне менә икенче ел рәттән, инде икенче алтын барс. Менә шушылай әле кайчандыр дисклар заманы иде, хәзер инде менә сез интернет э, челтәрендәге иң күп сатып алынган җыр номинациясе ничек менә бу? Субханалла, без дөрестән дә э, бу бик дулкынлану булды. Ничек чыктык, ничек кердек, истә истә дә түгел. Шикелле менә әле хәзер уянып барабыз. Әйтәсе килә шуны, безнең тамашачыбызга, безнең халкыбызга менә шулай итеп безнең иҗатыбызны, безнең җырларыбызны яратканлары өчен бик зур рәхмәт барыгызга да. Инде менә Барс медиа компанияләренә зур рәхмәт әйтәсебез килә. Менә шушындый дәрәҗәгә безне җиткергәннәре өчен аларның монда ярдәмнәре зур, чөнки алар безгә ышандылар. Балакаем, балан ачып, ашама берүгезен. Ачы баламның тәмләре гомергә калыр сеңеп. Балакаем, балан ачып, ашама берүгезен. Ачы баламның тәмләре гомергә калыр сеңеп. Э, иң популяр җырчы номинациясендә җиңүчебез, э, котлыйбыз сезне чын күңелдән. Менә шушындый җаваплы җыр, шушындый э, кем әйтмешли, истәлекле җыр дип әйтсәк тә була, әйеме? Менә ничегрәк менә аның башкару, нинди җаваплылык булды бу сезнең өчен? Минем өчен беренчедән бик зур рәхмәтләремне әйтәсем килә Барс Медиа компаниясенә, шушы җырны миңа тапшырганнарына. Һәм инде гел дулкынланасың инде балалар турында, әниләр турында җыр, җырлаганда, чөнки бу җырны беренче чыгуга халык тотып алды, йотып алды менә. Халкыма рәхмәт, тамашачыма рәхмәт, Ходаема рәхмәт һәм Барс Медиа компаниясенә зур рәхмәтләремне әйтәсем килә. Көндә чыгам синең юлларыңа, Узганыңны синең көтәмен. Аллына шул бары күреп кенә, Ярып итсен ярып үтәнең. Әйтелмәгән әле сөюләрен, Әйтергә дә бәлки кыймамын. Узар инде шулай гомерләрем, Сагынудан сине туймамын. Сагынудан сине туймамын. Елның иң популяр җыры номинациясендә җиңүче Илдар Әхмәтов. Э, Илдар, котлыйбыз сине шушы номинациядә җиңү белән. Рәхмәт, рәхмәт. Инде менә шушындый хәбәрләр, шундый мәгълүматлар бар. Син менә 10 алтын барысын алгансың, 10 10 алтын барыстан соң инде туктарга җыенасың дип. Дөрес. Әйе, шулай дигәне, минем инде иң беренче теге елны да әйткәнем инде мин 10-нчысын алсам туктыйм дип. Бу сүзләремне мин хуплыйм, һаман да шулай булып калсын инде ул дип уйлыйм инде үзем. Гомумән, ничегрәк соң менә бу халык белән саубуллашмадыңмы? Ниндирәк эмоцияләр кичердең? Юк, халык белән саубуллашмадым. Мин аны инде алай теге күтәрәсем дә килми, теге теге пиар ясап, теге чыгарасым да килми. Менә шулай җиңелчә генә теге шулай гына әйтәсе инде. Тыныч кына инде. Тыныч кына китәсе, әйе, әкрен генә. Сине сөям, син моңнарым, син минем сагышларым. Сине сөям, синсез үтә гомерем, агышларым. Син минем кояшым, син минем йолдызым. Гел бергә булыйк без, йолдызым, мәхәббәтем. Син минем кояшым, син минем йолдызым. Дөньяны гөлләргә урыйк без. Татар җырына гашыйк хөрмәтле тамашачыбыз. Бүген безгә ТМТВ телеканалына икеләтә бәйрәм, чөнки нәкъ менә 5 ел элек, 2011 елның декабрендә без беренче тапкыр телеканал буларак эфир киңлекләренә чыгу хокукына ия булдык. Ә димәк, безгә 5 яшь дигән сүз. Сез безне котлый аласыз. ТМТВ каналында агач туе, Гөлназ. Һәм әлеге беренче юбилеебызны без яраткан тамашачыбыз сезнең белән үткәрергә телибез һәм 15 апрельдә әлеге залда ТМТВ телеканалының премияләрен тапшыру тантанасында без сезне һәммәгезне дә көтеп калабыз. Ә безнең инде җырчы гына булып калмыйча, хәзер ТМТВ телеканалының алып баручысы булган, безнең коллегабыз булган яраткан Мөнирне чын күңелебездән чираттагы Алтын барсы белән ихластан тәбрик итәм. Бу Алтын Барска э, кушып хезмәт хакына премия дә бармы соң, Лилия? Э, хөрмәтле дуслар, ТМТВ каналының махсус бүләгенә ия булган Мөнир Рахмаев безнең яныбызда. Э, Мөнир, җөгереп кердең, җөгереп э, җырладың дигәндә, җөгереп сәхнәдән чыгып та киттең. Ничегрәк өлгерәсең син шундый ритмда? Алла ярдәм бирә инде. Мин бик шат, менә шундый премия бирделәр миңа. Җиде, җиденче тапкыр, шуңа күрә сезгә бик зур рәхмәт. Татар җыры яшәсен, үссен. Һәм инде Барс Медиа компаниясенә тагын бер кат бик зур рәхмәт. Һәм инде тамашачыга бик зур рәхмәт. Сезнең алдыгызда мин башымны иям. Рәхмәт сезгә. Иң яхшы клип авторы. Җиңүчесе үз клибы авторы. Азалия Зиннәт! Тагын бер кат сахнада, сәхнәдә. Инде бүгенге кичтә безнең Азалия Зиннәт менә ике алтын барыска ия булды. Монысы иң яхшы клип авторы номинациясендә. Азалия, ничек син менә э, шушы клип төшерүгә үзеңнең өлешеңне керттең? Зур рәхмәт, тамашачым. Минем өчен бу шундый зур-зур бәхет. Шундый җитди э, темага ясалган клип. Э, мин Хыялланам, тамашачы аны аңлады, дип. Чәчләреңә төшкән карларны алып ташлап булмый кул белән. Һаман әле ныклы атлап киләм. Син күрсәткән әти юл белән. Э, хөрмәтле дуслар, безнең яныбызда Татар радиосының махсус бүләгенә ия булган Илдар Хакимов һәм инде аның белән аралашып китәчәкбез. Ничек тамашачы, ничек пирамида, ничек кабул итте? Ниндирәк хисләр? Пирамида бик яхшы кабул итте. Минем җыр э, бераз моңсурак. Әти турында э, һәм инде әйтергә кирәк, динамич, динамич, динамиклы җыр түгел, шәп җыр түгел, шуңа карамастан, халык тамашачы бик яхшы кабул итте. Әлбәттә, миңа пирамида залы бик охшый. Мондагы атмосфера, мондагы шушындый аура ошый үземә дә. Шуңа күрә чын күңелдән рәхәтләнеп җырладым. Тамашачы, тамашачылар да бик яхшы кабул итте. Басармын күрекләрен, басар телләренә, Дөнья куллары кермәсен кызларның күзләренә. Басар сагышларны, басармын телләренә, Моң-зарлыларын ятлы гармунчы берәү генә. Басар сагышларны, басармын телләренә, Моң-зарлыларын ятлы гармунчы берәү генә. Хатын-кыз җырчылар арасында Татар радиосының махсус бүләге лауреаты Хәния Фәрхи. Хәния апа, хәерле кич, исәннәрмесез? Хәерле кичләр, Аллага шөкер, исәнбез әле, исәнбез. Ничегрәк э, менә быелгы татар җыры, ничегрәк быелгы пирамида залы, халык ничегрәк, тамашачы ничек? Э, беренчедән искитмәле һәрвакыттагыча елдан-ел э, үзенең дәрәҗәсен күтәрә бара безнең татар җырыбыз. Әмма минем өчен бу иң истәлекле татар э, җырының елы булачак, чөнки мин иң беренче елны бүләк ителгән алтын барысым быел миңа кире әйләнеп кайтты. Нәкъ тә шушы нөксәсе Дуслар, шунысы... Син тага тор, монда бу якка чыгып. Мин сөйли торыйм. Кадерле милләттәшләребез, хөрмәтле җыр-моң сөюче дусларыбыз, чыннан да борчылма, каушама. Менә Иң беренче 17 ел вакыт сизелмичә узып та китте. Шушы алтын барысын мин кайсы районда урлаганнарын әйтмим. Бәлки әле йөзләренә кызыллык оят килеп, 18-нче барыс булып әйләнеп тә кайтыр. Ну, Камил Мәүлитович үз сүзендә тора торган җегет икән, рәхмәт! Һәм киләчәк буыннарга э, мин шуны әйтеп калдырасым килә. Җырлагыз, татарча җырлагыз, моңлы җырлагыз, дәртле җырлагыз. Амин, шулай булсын. Мәгънәле җырлагыз дип әйтәсем килә. Котлыйбыз сезне тагын бер кат. Рәхмәт бик зур. Халыкның саклана торган бердәнбер әйбере, минем уйлавымча, җыр. Җыры булса, халык була. халкыбыз өчен. Бергәләп үтелгән яшьлекнең эзләре тузаннар каплаган вакытлар тапкан кайда син тавыш бир кайда җанымны өзмә ярым югалттым сине югалттым ялгыштым ахры кайда син тавыш бир кайда җанымны өзмә ярым юксына эзлим табалмыйм эзлим табалмыйм юксына эзлим табалмыйм эзлим табалмыйм. Синең менә клипларда гадәттә шушы танылган профессиональ Камал театры артистлары төшә. Моның сәбәбе нидә? Син моны махсус эшлисеңме? Махсус дип мин дөресен әйткәндә клипны төшергән вакытта да сценарийсын үзем уйларга тырышам. Әлбәттә, тормыш иптәшем дә ярдәм итә. Һәм инде клипның актерларын мин шушы сценарийны уйлаганда ук актерлары күз алдына килә. Һәм ничек тә булса, кайбер актерларның төшкәне дә юк клипта, ләкин алар ризалашалар, бәлки мине яраткангадыр. Шуңа күрә менә күз алда тотам, шуңа күрә Камал, мин барлык театрларыбызны, Казанда булган театрны, Тинчурин театрында, Кариев театрында барысын да хөрмәт итәм. Аерып кына әйтә алмыйм, әлбәттә, Камал театры минем яраткан театр инде, анысы сүзсез. Утлар йотмыйм, янып шашып сөюләрдән. Кабаланмыйм синең өчен көюләрдән. Айга карап, ай алданып шигырь язмыйм. Күптән инде йоклый алмыйм, төннәр ятмыйм. Тынычландым, бәйлисең юк, өзәсең юк. Түзәлмәслек хәлләрем юк, түзәсем юк. Тынычландым, әй йөрәгем, дим бул тыныч. Ник болай яшәүләре бигрәк тә куркыныч. Инде елдан-ел тамашачы мәхәббәтен яулаучы Зәйнәб апа Фәрхетдинова. Зәйнәб апа, котлыйбыз сезне чираттагы Алтын Барс белән. Рәхмәт, җаныкаем, бик рәхмәт. Каушап калдым бүген, әллә нәрсә булды. Баскан сәхнәдә аяк болай торып китте әле. Тишеге бар шунда аста көчкә. Мин әйтәм, җыгылам инде. Ну, җыгылмадым. Сән мин генә җырлап кердек. Әй, Аллага шөкер. Аллага шөкер. Ничек быелгы татар җыруына президент та булды, шактый югары дәрәҗәдә уза. Сезнең хис-кичерешләр башка еллар белән чагыштырып караганда? Президент юк бар нәрсәгә килми бит инде. Ул президент килгәч, димәк, барысы да яхшы. Соңгы вакытта менә эстрадада үзгәрешләр кирәк, татар җырын үзгәртергә кирәк дигән шундый фикерләр бар. Татар җырын үстерергә кирәк диләр. Менә сезнең фикерегезчә ничегрәк үстерергә һәм ниндирәк үзгәрешләр кирәк? Татар җыры мондый дәрәҗәдә булгач, инде ул төшеп калган дигән сүз түгел. Татар җырының үз йөзе бар. Һәм инде безгә генә хас, безгә генә хас моңнарыбыз белән без әлбәттә, безнең алдагы буын җырчыларыбыз безгә тапшырган шушы алихәне, әлбәттә, без аны халыкка җиткерергә тырышабыз. Һәркем үзенчә булдыра алганча, әлбәттә, яшьләребез килә, ансы куанычлы. Әлбәттә, инде алар да шушы чорның яшьләре үзләренчә тыңлап, кабул итеп, үзләренчә аны бизәп, инде әлбәттә, яңгыраталар. Өстендә эшләргә кирәк, әлбәттә, һәр нәрсәнең. Шул вакытта барысы да матур була. Шуңа күрә киләчәктә һәрбер иҗат кешесенә минем инде бары тик уңышлар гына теләп каласым килә. Ялган сүздән гөлләр үреп, дөреслекне күрмибез. Яндагы сөюне ташлап, ерактан наз эзлибез. Киләчәкне ерак дибез, киләчәген белмибез. Алтмыштагын уйлыйбыз да, алтыдагын күрмибез. җырчыдан башка татар җырын гомумән күз алдына китерү дә мөмкин түгел. Һәм инде безнең янәшәбездә Айдар Галимов. Айдар абый, э, котлыйбыз сезне чын күңелдән. Рәхмәт, Быел менә сез э, концертның башында да гына чыгыш ясадыгыз, хәзер инде менә ахырына таба. Э, Ничегрәк халык ничегрәк кабул итә? Пирамида ничек? 17 ел эчендә төрлечә булды инде, төрле вакыйгалар, төрле хәлләр. Беркайчан да әле фестивальне иң беренче башлап, шуннан икенче бүлектә тагын чыккан юк иде шикелле. Анысы үзенчәлек булды. Дулкынлану булды, дөресен әйткәндә, башта инде иң башта башлаганда кыен булды дулкынлану. Инде 17 ел э, чыкканда дулкынланмаска да кирәк иде кебек бер карасаң. Юк инде. Мең тапкыр җырлаган җырның сүзен оныттым бүген. Ике, өч сүзен оныттым. Соңыннан шул сүзләрне кабатлап куйдым хәтта. Менә шуның белән хәтердә калыр ахрысы быелгы ел. Соңгы вакытта татар эстрадасы турында гомумән күп язалар, күп сөйлиләр, ниндидер үзгәрешләр кирәк дип әйтәләр. Менә сезнең фикерегезчә, бүгенге көндә татар җыры фестиваленнән чыгып әйткәндә инде менә кирәкме үзгәрешләр һәм ул дөрес юнәлештә барамы? Үзгәрешләр һәрвакыт кирәк инде. Үзгәрешләрсез булмый. Ел э, вакыт бит бер урында гына тормый, дөнья бит бер ноктада гына тормый. Дөнья әйләнә, җир шары әйләнә, вакыт бара. Димәк, э, эстрадада да үзгәрешләр кирәк. Ниндидер ниндидер яңа ысуллар, яңача караш, яңача ниндидер фикер йөртү. Болар барысы да кирәк, әлбәттә. Шуңа күрә мин уйлыйм, үзгәрешләр һәр елны кирәк. Теге бер тапкыр гына түгел, мәсәлән, 5 елга бер анда. Ул һәр елны, ул бит фестивальләр дә, конкурс та юкка гына үткәрелми, миңа калса. Ул үткәрелгән саен ниндидер үзгәреш кертелергә тиеш дип уйлыйм. Һәм менә быел тагын бер адым ясадык шикелле. Артка түгелдер дип ышанасы килә. Ашмады гамәлгә Ант итеп бирешкән вәгъдәләр Елама, ярсыма Син үзең гаепле барсына Елама, ярсыма Син үзең гаепле барсына Елама, ярсыма Син үзең гаепле барсына Э, Хөрмәтле дуслар, безнең янәшәбездә Радик Юльякшин э, һәм аны инде халык Элвин Грей буларак тагын белә. Э, Радик Һәм Бурундук. Һәм Бурундук буларак тагын белә. Радик, менә ничегрәк сиңа татар җыры? Сез бүген инде менә Гүзәл Уразова белән шушындый финал өлешендә нокта куйдыгыз. Беренче мин белмәдем, что без финалда, ну, финалда булуга бик шатландым һәм ике җыр җырлау быелга инде икенче тапкыр татар җырында катнашам һәм инде ике җыр минем өчен ул зур шатлык. Мин бара, барлык минем команда дусларыма, барлык минем э, бурундуктарыма, барлык минем тыңлаучыларыма зур-зур рәхмәтлемен чынлап та. Тамашачыларны борчыган сорау, син э, концертлар алдыннан э, чәчеңне шул э, йокыдан торгач шул көй генә киләсеңме ничек? Әйе, бу йоклагач та шулай, торгач та шулай, короче, всегда шулай. Юлларыңнан узармын, кулларымны сузармын. Бергә үтәрбез озын юлларны. Күзләремә кара син, хисләремне аңла син. Икәү җырларбыз иң матур җырларны. Күзләреңнән үбәрмен, чәчкәләргә күмәрмен. Гөлләрдә сулар, сөеп булмаса. Кояш йөрәгемдә, аяз күңел күгемдә, җаныкаем синең хакта уйласам. Яраттым сине, сөбханалла, яраттым сине, әлхәмдүлилләһ. Нинди гүзәлсең, машалла, мәңгегә бергә, иншалла. Яраттым сине, сөбханалла, яраттым сине, әлхәмдүлилләһ. Шундый матурсың, машалла, мәңгегә бергә, иншалла. Менә сезнең шушындый шактый уңышлы дуэт быел килеп чыкты. Элвин Грей белән э, үзегез уйлаганыгыз менә шушындый уңышка ирешерсез дип. Беләсезме, иҗат кешесе бит инде ул башта җырын башкара, яза, уйлый, аннан соң гына уңышы килеп чыккач кына аңлый, нинди э, уңыш китергәнне җырны. Шуңа күрә без инде әлбәттә һәрбер җырның өстендә шулай эшлибез, уңышлы булсын дип, әмма менә тамашачылар тагы да. Эләктереп алып, шушы җырны шушындый югары ноктага куя икән, безнең өчен икеләтә зур бәхет бу. Дөнья шавы таптамасын, татар җыры тантанасын, туктамасын йолдызлар яңгыры. Моңлы җырлар, дәртле көйләр, халык хисен җырлап сөйләр. Һәр йортка кер безнең татар җыры. Моңлы җырлар, дәртле көйләр, халык хисен җырлап сөйләр. Һәр йортка кер безнең татар җыры. Котлыйбыз менә шушындый зур чара үтү белән, әйе, менә бүгенге көндә бит инде Татарстан президенты Рөстәм Нургалиевич Минниханов та менә әйткән иде, татар эстрадасын күтәрергә кирәк. Татар эстрадасында үзгәрешләр кертергә кирәк. Менә татар җыры елдан-ел дәрәҗәсен күтәрә һәм һәрвакытта шаккаттыра. Менә быелгы фестиваль нәрсәсе белән үзенчәлекле булды? Быелгы фестиваль шуның белән дә инде үзенчәлекле, чөнки Татарстан президенты хөкүмәт исеменнән күтәрде. Эстрадабызны күтәрергә кирәк дип, аны бөтен дөньяга чыгарырга кирәк дип, татар җыры бөтен дөньяда ишетелергә тиеш дип, без аның белән риза. Без моңарчы эшләдек үзебезнең халкыбыз өчен. Татар бөтен дөньяда кайда гына яшәмәсә, татар халкыбыз өчен. Мин уйлыйм, бу эшләнгән эшләр кирәк иде. Алар бөтенесе чын күңелдән эшләнде. Шуңа күрә дә инде бүгенге көндә фестиваль 17 тапкыр үтә. Ул һәрвакыт шулай матур итеп. Инде менә киләсе алдагы елларда да 17 елда татар җыры ниндиерәк берәр үзгәрешләр кичерерме, ниндиерәк ниндиерәк юнәлешкә үзгәрергә мөмкин? Уйларыбыз бик күп. Чынында президентны бүген озатканда без сөйләштек шулай дип, үзгәреш кирәк, алга бару кирәк дип, эшләргә кирәк дип. Без аның белән риза. Мин уйлыйм, әзрәк яшьләр ягына да үзгәреш булачак. Булачак безнең җырны чынлап тагын татар халкына гына түгел, чит илләргә дә чыгарлык итеп эшләр өчен. Шуңа күрә уйларыбыз күп, уйлыйм, эшлибез. Рөстәм Нургалиевич ничек, ни дәрәҗәдә канәгать калды? Булуы ошады, ничә ел барганы ошады, әйтте кирәк дип. Әгәр дә инде яңадан елдан-ел сыйфатын арттыра алабыз икән дип, анда инде шундый эшләр әйтә. Йөрәкләрдән йөрәкләргә, өметләрдән өметләргә җәйрәп ята чәчәкле яшәү кыры. Һәр күңелгә барып җитеп, татар халкын бердәм итеп, җырлыйк әйдә безнең татар җыры. Һәр күңелгә барып җитеп, татар халкын бердәм итеп, җырлыйк әйдә безнең татар җыры. Инде менә шуның белән быелгы 17-нче татар җыры тәмам. Бүген кич дәвамында сәхнәдә берсеннән-берсе дәртле җырлар, берсеннән-берсе үлмәс хитлар һәм танылган легендар җырчыларыбыз чыгыш ясады. Татар җыры тамашачы белән саубуллашмый, татар җыры тамашачы белән киләсе очрашуларга кадәр дип кенә эндәшә.